Кучаңына барып кирсәң дә, күптәнге танышын күргәндәй, мөлаем йөз белән каршылый Гайны Камал апа. 105 яшьне бирмәссең дә үзенә. Уш зихене дөрес, күзләре яхшы күрә. Һәр кем белән ачык итеп сөйләшә. Район башлыгында үз улы кебек күреп, яратып, эчкерсез аралашты. Ул көнне юбилярга Россия президентының котлау хаты, чәчәк бәйләме һәм бүләкләр тапшырылды. Гайны Камал апа 40 елга якын килене Рәмзилә тәрбиясендә яши. Кайнанасына яхшы тәрбия, кайгырту күрсәтеп яшәгәне өчен рәхмәт әйтеп, район башлыгы Рәмзилә ханымга чәчәк бәйләме һәм шәльяулык бүләк итте. Бүгінгі күндә дә әнкейне қарайым. Ана Айдар кайткач, атна сайын, булмаса 10 көн сайын, атна сайын мушакыртабыз инде буданы, урындыкка утыртып, урындык белән күтәреп, күрше тирәдә кеше булмаса, ишүтеге табага китеп, тәмин иттереп, шабындырып, мунчалар кертәм. Ходай Тәгалә үзе дөрес итеп ярлыкасын. Гайны Камал апаның язмышы ил язмышы белән бергә бәйләнгән. Бер гасырдан артык вакыт эчендә ачысын да, төшесен дә күп күргән ул. Якыннарын югалту ачысында татыган. Бик иртә ирен һәм 2 улын югалткан. Шулай да сынмаган. Шулай булса да сирләмәдем. Ondan soң жолга йөрдем. Жолга Ожакүлләгә бабайлар белән киттем, бабайлар белән. Шәр бабай шат белән шебез барабыз. Аны бушатып алып кайтабыз. 1 килосында югалтмайча. Шулай яшәдек. Гайны Камал әбинең 6 баласыннан туган 12 оныгы, 6 оныкшыгы бар бүген. Балаларын тәрбияләшеп яшәгәнгә барысыннан да игелек, кайгырту күреп гомер итә ул. Хәл белергә генә кайтып киткән кешеләр аңа күп ярдәм итәләбез. Бөтен эшне ул эшли, мунчасын кертә, көн саен ашарга әзерләп ашата, өстен һәр вакыт карап, тәрбияләп тора. Без аңа бик рәхмәтле. Балаларына да, менә Айдарга, кызлар инде сирәгрәк кайта, Айдар һәр вакыт. Кызы Фәүзия ханым әнкәйнең шулай озын гомер итүен аның гел хәрәкәттә булуында, эштән курыкмавында дип саный. Шушлай озак яшәтә торган бер шөгыле ул гомергә тиз йөрде. Мин үзем аның кадәр үк йөри алмадым бер качанда. Хәтерлим әле, апа Бойсарда укытты, Актаныш районы, Иске Бойсар. Ул бездән бик ерак, 20 километрлап бардыр. Кыш көне шунда җәяү барып кайтканын хәтерлим. Ул ишегендер эшкәртүләр, борчак жабу. Аннан соң колхозга бәрәңге алулар, без аның бөтенесен үттек бергәләп. Бәхетле карчык әнә шулай ил көнгә иминлек теләп, балаларының һәм оныкларының уңышларына сөенеп гомер итә. Әлфия Томанова, Динар Нуртдинов, Инсу телевидениесе.